Беден менен осалсыла самолетка керегез. Һеҙгә нимә? Сәй? Кофе? Бүләктәрҙе онотмайыҡ, күстәнәстәр алайыҡ. Ҡыш бабай ҙа, Ҡарһылыу ҙа бергә-бергә барайыҡ. Ҡыш бабай ҙа, Ҡарһылыу ҙа бергә-бергә барайыҡ. Сорҙыса уйҙым булам, пилот була кемегеҙ. Беҙҙең менән осалсылар, самолетка керегеҙ. Беҙҙең менән осалсылар, самолетка керегеҙ.
җырчылар белән, яшел җырчылар белән, яңа җырчылар белән. Яңа ел, бүген шундый яңа ул. Яшел чыршы очында йолдыз булып яна ул. Яшел чыршы очында йолдыз булып яна ул. Дуслар бергә җыелдык, бергә шундый күп булдык. Әйлән-бәйлән уйнарга, кулны кулга тотындык. Әйлән-бәйлән уйнарга, кулны кулга тотындык. Кыш бабай белән бергә биебез дә җырлыйбыз. Бүләкләрендә тарата, ул безне бик ярата. Бүләкләрендә тарата, ул безне бик ярата. Бүләкләрендә тарата, ул безне бик ярата. Җем-җем көмеш тун кигән, яңа ел килгән. Яшел чыршылар белән, яңа җырчылар белән. Яшел чыршылар белән, яңа җырчылар белән. Яшел чыршылар белән.